Жаңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Шәһәрдә караңгы һәм куркыныч, шылылар яктыртылмаган урыннар күплегенә зарлана. Кирәкмәгән әйберләрне яндырам дип, бүтән бистәне яндыра язган. Рябинушка бистәсендә янәдән янгын очрагы теркәлде. Су төбенән пластик, пыяла калдыклары һәм машина шиналары чыга. Активистлар Мәләкәс елгасын чистартуга чыкты. Татарстанда яшәүче 25 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалуда узган тәүлектән коронавирусның яңа очрагы теркәлмәгән. Соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 6 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 7389 очрагы теркәлде. Аларның 6298 терелгән, 28 узган тәүлектә. Машина йөртүчеләр игътибарына төзекләндерү эшләре бару сәбәпле 4 октябрьдән башлап 10 көнгә юллар ябылачак. Бу Карьерный урамына таба Нариманов урамы белән Шулман проспекты киселешкән райондагы автомобиль юлына кагыла. Шулай ук Нариманов урамына таба Карьерный урамында автомобильләр йөри алмаячак. Машина йөртүчеләргә үз маршрутын алдан ук карап куерган киңәш ителә. Ни өчен кеше күп йөри торган урыннарда караңгы? Чаллы ТВның кайнар элемтәсенә битараф булмаган шәһәрдәшләр мөрәҗәгать итте. Алар әйтүенчә, шәһәрдә караңгы һәм яктыртылмаган урыннар бик күп. Бу куркыныч тудырырга мөмкин. Тулырак алдагы материалда. Әлеге бульвар Олимпия спорт комплексынан ерак түгел урнашкан, бирдә яктырту проблемасы инде күп еллар тора. Кичен монда балалар күп йөри, шәһәрдәшләр эшләреннән кайта. Якында гына билгеле яшәү урыны булмаган кешеләрне җәлеп итә торган ташландык бина да бар. Тик бирдә яктырткычлар һаман да юк. Это ужасно плохо, тем более дети же здесь. Правильно. Поэтому это обязательно нужно, я так считаю. Для детей это в первую очередь, чтобы родители были спокойны. Спорт комплексы җитәкчелеге берничә ел дәвамында бульвар буенда ут кую үтенече белән шәһәр хакимиятенә мөрәҗәгать иткән. Директор урынбасары сүзләренә караганда, киләсе елда Олимпия спорт комплексында капиталь ремонт планлаштырылган. Аның кысаларында якындагы территорияны төзекләндерәчәкләр. Озеленение, освещение и благоустройство прилегающей территории. И, возможно, Территория, это вот где она? мы пока эту смету конкретную не видели, но я так понимаю, что вот эта аллея от нас до Автозаводского проспекта, возможно, она входит в эту сферу. 17 комплекс һәм Пушкин тукталышы арасында да шундый ук хәл. Это просто опасно, без освещения. Но в последнее время собак стало гораздо меньше. В прежние годы, да, собаки даже сбивались в стаи, там по 5-7 собак бегало, это было очень страшно. А то, что тоже, вот поэтому и по прошлому году не знаю, а до этого находили здесь несколько трупов. Ни өчен шәһәрдәшләр күп йөри торган урыннарда яктырткычлар юк? Ни өчен халык караңгыда йөрергә тиеш? Әлеге сорау белән без шәһәр хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Хәзер рәсми җавап көтәбез. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Мәрхүм әнисенең әйберләрен яндырам дип, бүтән бистәне яндыра язган. Рябинушка бистәсендә янәдән янгын очрагы теркәлгән. Фаҗига вакытында 4 сарай зыян күргән. Лилия Гатина янгын урынында булып кайтты. Фаҗига урынында безнең төшерү төркеме янгынның сәбәпчесен дә очратты. Альберт Шаһимарданов сүзләренә караганда, Рябинушка бистәсендә аның әти-әнисе яшәгән. Башта әтисе вафат була, сентябрьдә әнисе дә якты дөньядан китеп бара. Әби 20-дә үлгән. Менә аның киемнәрен жандырайдык мончада. Кигән киемнәрен. Аны ташларга карап биткән. Шуннан ныграк кыздырганбыз да. 5 минут эчендә әлеге урынга МЧС хезмәткәрләре дә килде. 23 кеше һәм 5 берәмлек техникадан торган янгын коткару гарнизоны көчләре белән утны 1 сәгать эчендә сүндерә. На пульт пожарной охраны поступило сообщение о пожаре в поселке Рябинушка. По прибытию было установлено горение бани. Причиной пожара являлось нарушение правил эксплуатации печного оборудования. Хәзерге вакытта конструкцияләрне сүтү эшләре бара, зыян күләме билгеләнә. Исегезгә төшерәбез, кыска гына вакыт эчендә бу инде Рябинушка бистәсендә икенче янгын. Беренчесе 12 августта булды. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар.
Әгәр сезне дә берәр нинди проблема борчыса, ки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксындырган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Алтмыш капчык чүп-чар җыелды. Бер төркем активистлар үзләренең законлы ял көнендә Колокол күпере астына агучы Мәләкәс елгасын чистартуга чыкты. Шәһәрдәшләр үз акчаларына җайланмалар сатып алган, алар элеккеге матурлыкны кайтарырга тели. Безнең төшерү төркеме әлеге чараны оештыручылар белән очрашты. Занимаемся уборкой прибрежной зоны. Убираем пластик с берегов. Суда пластик һәм пыяла шешәләр, пакетлар, агач кисү һәм хәтта автомобиль шиналары бар. Бу әле сулыктагы чүп-чарның аз өлеше генә. Абдубали Рәҗәп улы күп еллар инде балык тотарга ярата. Чаллы сүзләренә караганда, аңа шундый пешерә һәм ташландык урынны улына күрсәтүе ят. Шуңа күрә ул чистарту эшләрендә катнашырга теләүчеләр төркемен җыеп, мотор урынны тәртипкә китерергә дигән карарга килә. Я, в принципе, здесь живу уже с 99-го года. Рыбачу, зарабатываю с 2002 года по мере возможности. Ну, есть успехи. В этом году был пойман в сентябре мною на 10,7 килограмм сазан. Это уже большое достижение. Ну и хочется, чтобы каждый рыбу своей мечты поймал в этом водоеме. Ел ахырына кадәр активистлар ярны тәртипкә китереп маймышлар җибәрергә планлаштыра. Киләсе елга сулыкның төбен чистарту һәм территорияны төзекләндерү эшләрен үткәрүне күздә тоталар. Алар тиздән әлеге сулыкта төрле балыклар йөзәр дип өметләнә. Активистлар елганы чистарту эшләренә үз акчаларын тоткан. Алар үз сафларына шундый ук битараф булмаган кешеләрне чакыра һәм хакимияттән дә ярдәм көтә. Хотелось бы просто, чтобы город заинтересовался, администрация, этим вопросом, потому что дамба заросшая, берега заросшие, их надо чистить. Просто так рыбу, малька завести сюда, толку от этого не будет. Надо прежде всего привести акваторию в порядок. Зачистка, вырубка вот этих вот самостийных насаждений. Опять же, вырубка, это экологи должны согласовать, что можно, что нельзя. Активистлар 3 ел дәвамында территория тәртипкә килер дип өметләнә. Бу мотор урын гаилә ялы һәм балыкчылар өчен уңайлы куркыныч булачак. Анда һәркем үз хыялындагы балыкны тота алачак. Елена Кириллова, Диана Малярова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чаллыда яшьләр арасында автомобиль ярышлары узачак. Бәйге 10 октябрьдә автодромда үтә. Башлану вакыты иртәнге сәгать 10. Ул 3 этаптан торачак. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү, тиз маневрлау, автомобильне ТАССРның 100 еллыгы темасына бизәү. Автомобиль белән идарә итү усталыгын шәһәр предприятие һәм оешмаларыннан 2 кешедән торган командалары күрсәтә алачак. Төп шартлар булып, машина йөртү хукукы булу, шәхси автомобиль катнашучыларның 18-дән 35 яшькә кадәр булуы һәм штрафлар булмауы. Катнашу өчен 7 октябрьгә кадәр экраннарда күренгән электрон адреска гариза бирергә кирәк. Ярыш эшләүче яшьләр арасында 19-нчы спартакиада кысаларында уза. Оештыручылар булып, Чаллы шәһәре предприятие һәм оешмаларының яшьләр советы, Заманы яшьләр үзәге, башкарма комитетының яшьләр эшләре буенча идарәсе тора. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Только 7 и 8 октября выставка распродажа из Пятигорска. Шубы из норки, мутона, дубленки, пуховики, кожаные куртки. Все по ценам фабрики со скидкой до 50%. Спеццена на мутон от 20 тысяч рублей. Сдаешь старую шубу, получаешь скидку до 10 тысяч. Бизнес-центр «Единство», 1-й этаж. С нами будет тепло и красиво. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 750065. Выставка головных уборов из меха, фетра, валеной шерсти. Модели европейского качества на любой вкус по доступным ценам. Набережные Челны с 6 по 10 октября. Экспокама, проспект Автозаводский, 4А. На завод буровых установок «Автократ» требуются рабочие. Зарплата высокая. Телефон 8 917
397 58 57.